Урманнарга куркыныч яный. Россиянын түрлі төбәкләрендә шул исәптән Татарстан районнарына да янгыннар теркәлә. Табигый афәтнең зыяны зурмы? Авыл хуҗалыгы ни хәлдә? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, сезнең алда төймәләр бар. Килешмәсәгез кызылга басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе һәм сөйләшү башлаганчы безнең хезмәткәрләр кичә бер видеоязма әзерләгәннәр иде янгыннар турында. Шуны карап үтик әле, аннары дәвам иттерербез. Кичә дүрттә килгән идек менә, һаман йөрибез. Конырга да кайтмадык. Илфат Гайнетдинов кебек урманчылар, янгын сөндерүчеләр, нефтчеләр 50ләп кеше бүген Лениногорск урманнарында, биредә 10 гектар җирдә коры үлән һәм агач яна. Бу янгынны белгечләр бик эссе һава торышы туру белән бәйлим. Лениногорскида янгын куркынычының 4нче классы теркәлгән. Әлеге урманда ут иске агач электр линияләренә төшкәннән соң чыккан дип саныйлар. Алабуга районының Түбән Кама милли паркында да шул ук хәл. Кичә Танай урманына ут каба. 100 метр ераклыкта Лесная сказка балалар лагере урнашкан. Монда 23 кеше ял итә. Балаларны эвакуациялиләр. Хәзер лагерьгә куркыныч янамый. Узган ел көннәре Әлмәт районында да тыныч булмый. Социаль шелтәрләргә куелган видеолардан күренгәнчә, Миңнебай авылы янындагы тимер юл тирәсендә янгын чыга һәм куе төтен барлыкка килә. Дөрестән дә яңалыклар белән танышып барабыз. Харис әфәнде, менә бу янгыннарның дип әйтик, башка республикалардагы янгыннарның хәлен исәпкә алганда борчылыр өчен урын бармы, әллә бу инде күпмедер ел дәвамында кабатлана торган күренешме? Без Татарстан Республикасы урманнар эз регионга керәбез. Шулай булгач, бездә һәр гектар исәптә һәрбер гектар урманның бәяле үз кыйммәте бар. Шундый булганда biz инде кичкенә генә урман яңгыры булса дагы, аны инде зур фаҗига итеп кабул итәргә тиешбез. Алардан килгән зыян урманнарга гына түгел бит. Беренчедән тирә-як мөхиткә. Икенчедән урман бит әле агачлар гына түгел. Анда әле кошлар да яши, җәнлекләр дә яши. Һәм шулай кешеләр дә файдалана. Менә шулай итеп зур итеп алганда урман янганнарын килгән зыянны әйтеп тә, санап та, аның әле методикасы да юк санарга. Анда менә глобаль итеп караганда бик зур зыян килә. Хәзерге вакытта Татарстан ниндирәк хәлдә? Менә бу районнарда күрдек, аңлашылды. Моны зур зыян дип санарга буламы, әллә бу ниндер менә урынлы гына күренешме? Менә әйтәбез инде дәвамлы, тотрыклы корылык дип. Бу бит корылык 21нче елгы ачлык дибез. Аның бит нигезендә корылык. Менә минем гомремдә 72нче елны шушында юк янгыннар булды. Истатар урманчылыгы янып бетте. 10нчы ел булды шушындай. Шуңа күрә без һәр вакытта да хәзер булырга тиеш. Менә бу табигатьнең шушындай безгә җәяләр белән әйтәм, бүләгенә. Без ничек хәзер аңа? Менә шул туры уйланырга кирәк безгә. Һәр беребезгә. Менә бу корылыкка әзер булып буламы? Һәм шулай ук менә ниндирәк алымнар кулланырга, монда табигатьнең нәрсә күрсәтәсен алдан фаразлап булмый. Һәм шул ук янгын ягыннан да, авыл хуҗалыгы мәсьәләсенә дә без керербез әле. Ничек әзер булырга, моңа кешелек әзер булырга тиешме, гомумән җитәкчелекме, менә ниндирәк эш алып барылырга тиеш дип саныйсыз? Без белгәнчә, урманнар яна электә иде. Әле кеше дә ярылмаган бу дөньяда. Ул вакытта инде табигатьтә бик күп кенә җәнлекләр, үсемлекләр яшәгәндә, ул вакытта ялкыннар шулай килеп чыга иде, күп кенә территория байданнарда шулай ялып чыга иде. Табигатьтә шундый ялкыннар килеп чыгу, ул табигать өчен ничек дип әйтим инде, күп зарар китерми, чөнки менә карагыз әле, нинди генә майдан алмасак, урман буламы анда, кырлар басулар буламы анда, болыннар буламы. Üst-üstüne şuna eğilip tere, şu biyomassa diye aytarız indi. Onu kayadır kitireye kirek. Kayadır yukarı çıkara kitiriyor. O kayadır tufrak içinde kitireye kiriş. Yana abarotka, kruvarotka çıkara tiriş. O şakta, mene şundi kilip çıkan, yalkınlar kilip çıkanda, o tizlettire şu proseslerini. Korkunçluk nesnede? Korkunçluk nesnede? Mene biz hazır bit kubisinçe mene bu pajarlar kilip çıkıyor, onun kişiden tıra. Кешедән тора. Ул үзеннән килеп чыккан ялкыннар аны хәтле безгә шун хәтле зарар китерми. Безнең бәхетебезгә андый ялкыннар менә шундый пожарлы килеп чыгу, без күбесенчә бездә бәйлибез шул антропоген фактор дип әйтәбез инде. Шуңа күрә безгә хәзер менә сак булырга тиеш, нәрсә үз-үзебезгә карарга тиеш. Бездән генә тора ул.
Менә кая барсак та шул урман турында уйланырга кирәк. Менә мин анда нинди булса шул тәмәке нин калдыкларымны ташлыйм анда, шул шашлыклар ясарга дип бәйрәмгә чыгалар бит инде кешеләр күп кенә. Китер алдыннан 100 тапкыр карап чыгарга кирәк. Бөтен куркыныч менә шуннан гына килеп чыга. Нинди Адел профилактик чаралар үткәрелә менә бу янгынны булдырмауда? Иң беренче учак якмаска. Йорт һәм каратлы куралар янында белән шүпләрне, коры үләнне чабырга, җыештырырга кирәк. Шундай профилактика. Менә монда без видеода шулай күрдек, төрле янгыннар бар, кайберләре мәсәлән шул кулдагы нинди азаплар белән дә сүндереп була. Менә ландшафт янгыннары дигән нәрсә күз алдында тотыла? Ландшафт янгыны иң беренче күз алдында ул ширәм һәм урман януы күз алдында. Аның тиз таралуы, каты җил чыгуы ихтимал. Шушы каты җил түбәндәге янгынны эшкә күчерә. Камил әфәнди инде фикер белән килешмәде кебек, Илгизәр әфәнди сөйләгәндә. Менә әйтелгән фикер табигатькә әллә ни зыян да китерми, ул шулай булырга тиеш дигән кызганычка каршы безнең күпләрдә әле шундый фикер яши. Ел сайын Россия буенча миллион гектардан артык урман яна. Без инде ияләшеп тә беттек. Быел инде Татарстан буенча ни өчен? Чөнки корылыклы ел килде. Шуңа күрә бездә дә янгыннар. Менә минем әйтәсе килгән фикер, без бу әйбергә әзер түгел идек. Менә хәтерләсәгез, Мәскәү янында торфлар янадыры. Һәм дә җәй көне корылыклы киләм ул, нинди килә ул әймәт, җәй көне бөтен Мәскәүне кайвакыт теге төтен аны бит теләк булганда бетереп була, бетерделәр. Бүген Мәскәү тирәсендә торфлар янмый. Россия буенча ел сайын миллион гектардан артык. Быел да шул ук хәл кабатлана. Россия буенча безнең бик күп өлкәләрдә урман яна. Ул бит табигать байлыгы. Беренчедән, икенчедән ул бит шул кадәр теге сәламәтлеккә зур зыян сала халыкның. Без бит шул һаваны барыбер менә Казанга да килеп җитте ул һава. Чөнки тирә-якта, бөтен тирә-якта башка күрше республикаларда, Башкортстанда булсын, Ульяндә булсын, башка ниләрдә урманнар, Мари илендә урманнар яна. Бездә хәл бераз тотрыклы, чөнки ләкин бездә дә әле тулы әзерлек белән бу хәлгә барып җиттек дип әйтеп булмый. Чөнки чыннан да аңлату эшләре беренчедән, икенчедән законы да юк аның, әгәр дә төптән уйлап карасаң, законы да юк. Менә бар ул теге чүп-чар яндырган өчен күпмедер күләмдә штрафлар, аны 500-дан артык штраф менә узган ел булган, шундый мин карап чыктым махсус саннарына. Ләкин менә чынлап торып моның өчен җаваплы bir ведомство икенчесенә аудара башкасы, ләкин бездә шул кадәр зур югалтулар белән килә торган янгыннарга әзерлек юк, матди әзерлек юк. Килешә микән Харис әфәнде? Сүз бирик әле Харис әфәнде. Без әзерме моңа? Әллә әзерлек эшләре җитеп бетмиме? Менә тәҗрибә бар бит инде. Менә Камил әфәнде бик әйтеп әйтте, Россиядән ничек яналар? Но безнең республикадан дагы менә бу урман янгыннарына каршы бер республикада юк. Татарстанда. Моның нигезе 2010 елда салынды. Бездә лесопожарный центр дип атала. ПХС 3-го типа дибез инде. Бу хәрби шикелле монда нинди генә техника юк. Без менә моңа хәзер. Но безнең бер ягыбыз бар. Бик зур нигебез. Татарстанның иң зур байлыгы аның халкы. Менә 10 елны нинди корылык булды. Мин ул вакытта бу системада эшлидергән. Bir meşetni kaldırmadık, bir mektepni kaldırmadık, bir hərbi şesni kaldırmadık. Doğru balalarımız elektrişkiden mene halı ormanga var, antayıp bulmay, her birisine pamitki verelerge. Patrollerine bir kata koyulgan idi. Mene şu bik dəhşetli, bik ağır yıl buldu 10. yıl. Biz o vakta mene, o vakta dağın, nişiktir, ez ziyan bilengine şu şəhəldən çığa aldık. Bugünkü günde, siz indi televizordan aytasiz, пожароопасный сезон falan deb yozasiz. Ул бит менә тирек кеше белән аралашу түгел. Менә бүген тапшыруда без журналистлар бар, авыл хуҗалык кешеләре бар, кемнәр янгын белән көрәшәләр бар. Мин урманчы буларак инде без бүген менә үзебезнең телебездә
менә тире кемнәр тапшыруны карыйлар, шуларга мөрәҗәгать итәбез. Аннар бер төшенчә бар менә бик көчле. Авылларда шулай куелган, безнең авыл урманы. Безнең авыл урманы, ул төшенчә менә халык гасырлар буена тәрбияләнгән. Безнең авыл урманы өчен бөтен авыл ниндер җаваплылык тоя. Менә шушы халәтне тудырырга кирәк. Моны тудыру өчен урманчы гына түгел, журналистлар да, мәктәптәге укытучылар да, муллалар да намаздан соң вагыз сөйлиләр бит. Онда да әйтеп узалар икән. Менә моннан дагы төшемнәрәк уңышлы. Андый мисаллар да бар. Мәсәлән, районнарда, шул исәптән менә безгә хәбәр иткәннәр Орша районында кайбер авылларда махсус кизү торалар ди. Бу инде күптән гадәткә кергән, төне буе аерым һәрбер хуҗалык көн аралаш, көн саен диярлек инде кизү тора. Камил әфәнде, менә шуннан да халыктан башласа, бер генә фикер әйтәсем килә. Бездә барысы да эшләнде дигән фикер белән килешеп бетә алмыйм. Ни өчен дигәндә, районнарда еш булам, авыл белән авыл аермасы бик зур, район белән район аермасы. Әгәр дә бездә барысы да шул югары дәрәҗәдә эшләнгән булса, әзерлек әйбәт булса, 11 районда бүген янгыннар чыкмас иде җәмәгать. Шуңа күрә әле җитеп бетми, шуннан да эшләү җитеп бетми. Бездә кизү туру дигән әйберләр, аннан соң теге халык дружиналары, аннан соң ярдәмгә килү, аның теге янгын җәелеп киткәч, кем әйткәнде, инде куркыныч төс алгач, ниндидер дәрәҗәдә оештыру эшләре башлана. Әмма ләкин әле җитәкчелек, район җитәкчеләре булсын, бүген ул турыда президент та әйтеп узды. Бездә әзерлек эшләре әле җитәрлек дәрәҗәдә түгел. Быел алай әзерләнергә тиеш түгел без. Без алдан күрергә тиеш идек. Шуңа күрә бүгенге көндә әйтеп торам, кайбер районнарда янгын чыннан да авыл зур зыян сала. Бигрәк тә менә бу корылык вакытында менә авыл хуҗалыгына нинди зыян китерә әлеге корылык? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа телеканалында Таяну нуктасы тапшыру янгыннар һәм корылык турында сөйләшәбез. Ирек әфәнде, авыл хуҗалыгы беренче чиратта зыян күрә. Безнең тапшыруларда да сөйләшкән бара әлеге хәл турында. Менә бүген ситуация ниндирәк икән? Бүген гомумән шулай ук куркырлык сәбәп бармы? Кайбер районнарда бөтенләй бит инде анда яңгыр күрмәделәр дә диярлек. Дөрестән дә бүгенге көндә 43 муниципаль районның 42-сенә ЧС вазгыяты кертелгән иде. Ул инде суховей дип әйтәбез, почвенный засуха, атмосферный засуха аркасында кертелде. И авыл хуҗалыгы да ничек кенә көздән, яздан һәм җәй буе нинди генә чаралар күрелмәсә дә, барыбер теләгән уңышны җыеп ала алмый бүгенге көндә. Без узган елгы казанышларны быел да казанырга дип тырышкан идек, күпме булса да, безнең мәсәлән күпме җир эшкәртү, көздән җир эшкәртү, шуның яртысыннан күбе, почти 1 миллионга якыны тирән итеп эшкәртү белән көздән кирип калды. Аннары 40%-ка якын бөртекле культуралар югары элиталы орлыклар белән чәчелде. 72 килограмм һәрбер гектарга санап караганда 72 килограмм действующий су дип әйтәбез инде. Минераль удобрениялар кертелде. Бөтенсе дә уңыш булсын өчен эшләнде. Күпме уңыш җыеп алынды инде бу ел? Бүгенге көнгә менә безнең 2 миллион 300-гә якын тонна уңыш җыеп алынды бөртекле культуралардан. Бу 97% мәйданнан җыеп алынды бүгенге көнгә. 1 гектардан 15-4 центнер тирәсе бүгенге көнгә пока чыгып бара. Һәм бу бит инде быел гына килгән хәл түгел, шулай ук менә 10-нчы ел корылыгы турында сөйләделәр. Камил әфәнде, монда шулай ук менә нәрсәләргә әзер булырга һәм барысы да камил башкарыла дип әйтеп буламы? Аны технологиясы да көйләнгән бит инде. Мәсәлән, яңгыр яумаганда да нәрсәләр эшләргә икән, белергә тиешәр кебек, ләкин эшләнәме бүген? Хуҗалыкларда булганда шул нәрсәне күзәтергә туры килә. Кызганычка каршы бездә ниндидер һаман да инертность дигән әйбер бар, аз хәрәкәтләнү. Менә ул бит 2010 елгы корылыкны исәпкә алыйк. Аннан соң бер гасыр әби бабайлар әйткән, ул бит берничә елга сузылган корылык. Ул бу корылыкта берничә елга сузылырга мөмкин. Шуңа күрә әзерлек эшләре бүген башланырга тиеш. Җир бик каты иттереп эшкәртелмәгән, ниләр бар, җирләр бар.
көзге шәшү эшләре. Бүген агрономнарның һәр кайсы уйда, чөнки без менә махсус карадык, Южный Нурлат районында әле кичә генә булып кайттым. Нурлат районының Южный агрофирмасының баш агрономы һәм башка агрономнар белән җир эшлегендә ул көн кояшлы булды, җир эшлегендә температура 60 градуска җитә. Шул курылыктан интеккән җиргә без бүген бөртекне тыгып куеп ярыйла, аннан соң булса яңгыр. Шуңа күрә монда бары тик агротехник чаралар, аларны нык куллану кирәк. Тиешенчә куллану, мәсәлән, шул ук Нурлат районында аның бик алдынгы аны Россия күләмендә тәкъдим иткәннәр, теге нине ашламаларны эритеп яфрактан тукландыру. Һәм менә шушы берничә тапкыр эшләнгәндә бу эш. Шуңа күрә менә быел барсын шунысына игътибар иттем. Хәтта ки кичкенә генә фермерларда алар бүген ашлама алып калырга тырыша, чөнки ашламасыз, эшкәртүсез агротехник чараларын тиешенчә кулланмаганда киләсе ел уңышы шулай куркыныч астында. Быел ничек тә булса, әмма ләкин шунысы бар тагын. Быел да уңышның кайбер ниләрдә, кайбер хуҗалыкларда уңыш 30 центнерга җитә. Чөнки менә мин шул ук Нурлат районында бер хуҗалыкны карадым, фермер хуҗалыгы кичкенә генә. Наила Таулович анда фермер, ул 11 тапкыр эшкәрткән җиргә менә мотор иттереп чәчкән һәм дә 37 центнер гектарыннан уңыш алган. Менә мисаллар бар. Илгизәр әфәнде, менә шуннан да корылык дибез, ләкин алга таба нәрсәгә әзерләнергә? Монда бит әле ниндидер табигый һәм биологик үзенчәлекләр дә бардыр. Алга таба һәр вакыт, һәр даим кабатланып килмәсме әлеге һава торышы? Без бит хәзер глобаль юллык килә дип әйтәбез бит инде. Аны турында сүз алып барабыз. Менә мин сезнең белән уртаклашам кайсы яктан. Беренче әйтеп китәргә кирәк, безнең шундый кыры еллар ел сайын булмый. Шулай бит. Кайсы еллар яңгырлы була да, кайсы ел кырылык була, кайсы елда кояшы әзрәк була. Шуңа карамастан безнең уңышлар аның белән бәйле түгел. Кайсы елны температурасы да, бөтенесе дә әйбәт. Уңыш килеп чыкмый. Менә сез дөрес әйттегез. Безнең тырышлыктан тора ул. Кешедә уйларга тиеш. Киләчәге турында уйларга тиеш. Бүгенге көн белән түгел, иртәгә нәрсә була икәнне. Ул чакта менә һәр без уйлап утырсак, киләчәктә безнең һәр кырылык килеп җитә тагын, һәр безнең температура елдан ел югары булып торса, шуны көтеп торсак, ул чакта әлбәттә бер нәрсә булмаячак. Ул чакта без чыннан да бер уңыш та булмый безнең, үзебезнең тормышыбызда да үзгәрешләр килеп чыгар, бөтен авырулар да бөтен шуннан килеп чыга дип әйтәм. Ирек әфәнде, көзге уңыштан нәрсә көтәргә монда? Көзге культуралар һәм көзгә ниндидер уңай өметләр бармы безнең? Безнең планлаштырылган мәйданнар бүгенге көнгә 530 мең гектар, шуның 45% чәчелде инде. Һәрбер кеше бүгенге көндә на самом деле рисковый айта, күпмедер. Тем не менее, безнең һәр уҗым культуралары, язу культуралары өчен дә кагыла инде бу тишелеп чыгып, үзен удовлетворительный состояниедә хис итәр өчен 11 миллиметрдан алып 20 сантиметр тирәнлектә җирнең тамыр системасы урнашкан җирдә слой була инде ул, катлам була. 11 миллиметрдан алып югарырак дым булырга тиеш. Һәм бүген без тамашачыларга да әйтеп китик, әле яңгырлар ява башлады. Чыннан да кайбер районнарда да, Казанда да әлеге яңгырлар яуды, ләкин бу әле тулаем менә бу системаны көйли ала һәм ничектер без яңгыннардан да сакланабыз дигән сүз түгел. Адель, менә бу корылу аркасында сезнең хезмәткә карата шулай ук ниндидер таләпләр арттымы? Таләпләр артты. Бүгенге көндә без эчке эшләр хезмәтләре белән бергә паркларда, шәһәр тирәсендә, урманнарда патрулирование оештырдык. Яңгыннан саклану чаралары турында безгә Кукмара районыннан видео комментарий җибәргәннәр иде, шуны бергәләп карыйк әле. Кукмара районы Туен башлау җирлегенә 2 авыл керә, 280 хуҗалык. Күп еллар эшләү дәврендә шактый гына пожарларны күрергә туры килде. Мондый күп югалтулардан соң җирле халкы белән инде бик тирәнтен уйлана башладык һәм бу эш буенча инде игътибарны бик күпкә арттырдык. Беренчеләрдән булып инде 2 авылга дагы чиста су программасында катнашып, яңа скважиналар буры иттеп, һәр урамга тыкырыкка су трассалары салынды, 26 пожарный гидрант төзелде, 4 плотина төзелде, аның икесе шулай ук пожарный гидрант белән җиһазландырылды. Ел сайын үзара салым программасында
Бу линия буенча аерым акчалар бүләбез. Менә соңгы елда гына дагы 380 мең сумлык җиһаз алынды. Монда біз 800 метр пожарный рукав алдық, 12 колонка алдық, 2 авылға дагы инде көчле мотопомпалар алынды һәм тагылмалы йонкслар ремонтланып куелды. Ел сайын бу эшне дәвам итәбез. Быел инде мәсәлән хәзер аерым бер көчле генераторларга җыенабыз, чөнки пожарлар вакытында иң беренче шитеп утларны сүндерәбез. Менә сулар белән үзәкләп килеп чыкмасын өчен бу эшләрне дәвам итәргә җыенабыз. Үзебезнең гамәлебезнең дөрес икәненә инде быелгы 40 елында тагын бер кат инандык, чөнки көннәр бик кызу булуына карамастан, 2 авылда дагы 1 сәгатькә дагы безнең инде сулар белән үзәкләп килеп чыкмады. Күргәнебезчә, һәр район үзенчә көрәшә әлеге афәт белән. Харис әфәнде, кешеләрнең үзләреннән дә күпәйбер тора дип искәртеп киләбез. Без һәм ел сайын әлеге темаларга да инде без тапшырулар әзерлибез. Менә ничектер барыбер системасын һәм бәлки структурасын билгеләп була микән моны? Кешеләр урманга кергәндә нәрсәләр эшләргә тиеш? Аннары җитәкчеләр нәрсә эшләргә тиеш? Камил әфәнде әйткәнчә, шул 500 сумлык анда инде штрафлар белән генә куркытып булмый, әле ул салынамы, юкмы аның сәбәпчесен эзләп булмый. Менә нәрсә үзгәрергә тиеш? Әле төптән фикерләр үзгәрергә тиеш микән монда? Кайдан башланырга тиеш эш? Останмы, әле җитәкчеләрдән өстәнме? Мин бер әйтәсем килә. Елизавета дигән императрица Лысина дигән урын бар, Ленинград өлкәсендә. Балаларны 4 яшьтән шунда җыеп, шуларга табигатьтә ничек үзен күрсәтергә, ничек итеп табигатьтә үзеңне тотарга, менә бу җылы сүз балага. Уларның гомере буе бара. Гомерне кирип кала. Без үзебезнең менә факультетта шунда эшләгән идек. Агач утыртырабыз. Безнең 2 детсатыбыз бар. Балалар бакчабыз. Берсе экологиягә, берсе урманга тапшырылган. Хәзер урманга багышланган балалар бакчасыннан килделәр, агач утырталар. Бер Иван, аның фамилиясе Соснин. Агач утырты, әтисәнисе булышмый миңа. Миңа 5 яшь ел вакытта. Бүген 2нче класста укый. Шул көнне әйтте, мен диде урман хуҗалыгы министры булам диде. Әле һаман да фикер үзгәрмәгән. Менә балага нинди йогынты ясалды. Шуңа күрә сез дөрес әйтәсез, моннанмы. Мин тагын бу курлык турында бер әйтер идем. Менә безнең бүгенге тапшыруда катнашкан хөрмәтле кешеләр әйтәбез, менә бу глобаль җылылык турында. Мин бу турыда 15 ел тыңлыйм. Мин моңа башта ышанасым килмәгән иде. Мин моңа инандым. Менә бүген табигый зоналарның урыннары үзгәрә. Без инде яшибез урман дала зонасында. Инде бүгенге көндә без урманда да, кырларда да Оренбург даласының бүҗәкләрен, зыян санаучы әйберләрен күрә алабыз. Без менә табигать үзгәрде. Безнең менә Заками дибез. Анда инде кайын агачлары курып бетте. Кайын агачлары урман зонасы агачлары. Менә җыллык килә. Без моңа хәзерме? Менә авыл хуҗалыгында сөйлибез. Татны соз бар инде, безнең аграр университетының аграр факультеты бар. Бүген көндә менә шушы глобаль җылылыкка каршы без яңа сортлар өстендә эшләтәбез. Авыл хуҗалыгында да, урман хуҗалыгында да. Менә шушы эшләргә без үзебез генә түгел, галимнәр генә түгел. Без моңа депутатларны да тәрбияләргә тиеш, район башлыкларын да тәрбияләргә, һәм гади халыкны да. Кешеләр халык үзе аңласын иде. Урожай була, тотрыклы урожай була. Һәрберсе үзе аңласын иде. Нәтиҗә ясап әйтсә, Камил әфәнде, менә бу янгыннарны булдырмауда һәм шуннан да зыянын бәяләгәндә нәрсә таяну нотасы булып тора? Иң беренче чиратта миңа калса балаларны тәрбияләү бик әйбәт, анысы җитәкчелекне күбрәк тәрбияләргә кирәк. Чөнки таләпчәнлек артырга тиеш. Анда аның теге матди нигезе булмаса, янгыннарга каршы көрәшнең Россия буенча әйтеп тагын бер кат кабатлап әйтәм, узган ел 500 миллиард сумнан артык зыян килгән шушы янгыннарда. То есть менә бюджеттан 500 миллиард сум гына бөтен Россиягә акча бүлгән, әмма ләкин зыян килгән, зыян урман янудан 20 тапкырга артыграк. Менә ул Татарстанда да шулай килгән зыян бик күп, әмма ләкин бюджетта шу акча каралмаса,
бары тик коры сүзләр белән генә, тиешле техника булмаса, әзерлек булмаса, тәрбия эшләре алып барылмаса, без һаман да шул ел сайын бер үк тырмага абыначакбыз. Киләчәктә дә табигатьнең нинди булуына карамастан янгыннар чыгарга мөмкинлек кала. Шуңа күрә бары тик халык белән бергә җитәкчелек тарафыннан әзерлек эшләре алып барылганда гына бу нәтиҗәгә ирешеп була. Ел сайын бер үк әйбер кабатланмасын иде. Чыннан да шулай булсын иде. Табигать үзенекен итә һәм быел корылык та бик озакка сузылды, ләкин кешеләр беренче чиратта үзләре үк куркынычсызлык турында онытмасыннар иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.